Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында. Йоршоллыда кабул итү компаниялары эшли башлады. Быел нинди юнәлешләр популяр? От чабышы, уен көлке, милли көрәш, танылган җырчылар чыгышы. Шолда Сабан туе гөрләп узды. Йоршоллыда кабул итү компаниялары эшли башлады. Вузлар һәм колледжлар абитуриентлардан документлар кабул итә. Аларны берничә ысул белән бирергә була. Мәгариф учреждениесенә шәхсән килеп, югары уку йорты сайты аша һәм югары уку йортына керү суперсервисы почта аша. Быел нинди юнәлешләр популяр һәм күпме бюджет урыннары каралган? Бу хакта киләсе сюжетта. Шолы педагогика университетында хәзер 11-нче сыйныф укучылары да мәктәп партасы артында күптән утырмаган кешеләр дә укытучы булырга хыяллана. Людмила Непряхина түгүче булып эшли, ләкин логопед белгечлеге буенча югары белем алырга булган. Меня очень интересует вот это направление, так как сейчас это актуально, и чтобы заниматься со своим ребенком, так как он нуждается в таких занятиях. Шолы дәүләт педагогика университетында иң популяр юнәлешләр чит ил, психология, логопедия. Уртача алганда бер урынга кимендә 5 кеше дәгъва итә. Быел бакалавриатка 57 бюджет урыны, күбрәк 860 урын бүлеп бирелгән. Яңа белгечлекләр дә барлыкка килде. Әлбәттә, ел саен яңа белгечләр дә булдырылып тора. Шуларның берничәсе, мисал өчен, рус теле һәм чит тел, аннары популяр адаптив физик тәрбия бирү профиле һәм менә ачылды шулай ук рәсем сәнгате һәм дизайн өлкәсендә өстәмә белем бирү дигән белгечлекләр. КФУның Шоллы институтында бер бюджет урынына 10 кеше дәгъва итә. 260-тан югарырак балаларга ия булучылар югары уку йортының теләсә кайсы юнәлешендә диярлек үтә алачак. Абитуриентлар Шоллыдан гына түгел, Үзбәкстан, Төркменстан, Казахстан, Беларусь, Башкортстан һәм Татарстаннан килүчеләр дә бар. В этом году на бакалавриат у нас 681 бюджетное место. Из них самым популярным является направление, связанное с IT-отраслями, то есть программная инженерия, прикладная математика и информатика. Там самый большой конкурс и, естественно, самые высокие баллы при поступлении. Кабул итү кампаниясы 30 августка кадәр эшләячәк. Бу түләүле урыннар һәм бюджет урыннарга да кагыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Йоршоллыда Сабан туе гөрләп узды. Бәйрәм иртәнге сәгать 10-да башланып китте. От чабышлары, уен көлке, милли көрәш, танылган җырчылар чыгышы. Бәйрәм программасы быел аеруча да бай, мавыктыргыч булды. Сабан туеның иң матур мизгелләре киләсе сюжетта. Сабан туеның бизәге от чабышлары. Ипподром мәйданында аеруча кызу иде. Катнашучылар саны гына 120-дән артык. Юртаклар чабышы, конкурс буенча ярышлар, җанатарлар һәр мизгелне тында алмыйча күзәтте. У меня все время мандраж. Я всегда переживаю, все время какой-то комок, слезы. Меня это все время. Вот сейчас рассказываю, у меня просто мурашки. Я всегда за нее переживаю. Я просто безумно люблю. Сабан туе быел зурлап бәйрәм ителде. Зур агач ишекләр, эскәмияләр, кое, сарай тулы йорт хайваннары, кыш-кортлар, татар авылы һәркем күңеленә хуш килгәндер. Быел хәтта тере карп балыклары белән күл дә бар иде. Шын мичтә тәмле ризыклар да пешерделәр. Ерак түгел, кул осталары халыкның үз эшләре белән таныштырды. Мәйданның үзендә тагын да күңеллерәк бирдә шәһәрдәшләр өчен төрле уен бәйгеләр оештырдылар. Берәүләр шүлмәк ватса, икенчеләре армрестлинг буенча көч сынашты. Мин үземнең нием белән, уңышым белән бик нык канәгатьмен. Хөкемдарлар барысы да төгәл җавап карадылар. Безнең көндәшләребез бик көчле. Аллага шөкер, һава торышы да бик яхшы гына. Бер дә борчылмадым. Сабан туенда көтеп алынганы ул милли көрәш. Абсолют батыр исемнә республиканың төрле шәһәр районнарыннан дистәләгән спортчы көч сынашты. Төп приз автомобиль иде. Қоннар қойнай, күрәшкә чыгар алдынан разминка ясарга җитеп булмасын дигәнем. Соперник бик көчле, ләкин үзем әзер булып чыгам. Шоллы Сабан туен дәрәҗәле кунаклар да югары бәяләде. Пандемиядан соң халык бәйрәмнәрне сагынган, шуңа күрә Сабан туен зурлап үткәрү сорала иде дип ассызыклады республиканың дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин. Набережный Челнинский Сабантуй, он всегда проходил очень масштабно, организованно и многолюдно. Челнинцам есть чем гордиться, их вклад в экономику, в культурную жизнь, в социальное развитие для республики представляется очень важным. Сабан туе уңайына шәһәргә танылган җырчылар чакырылган иде. Бәйрәмнең төп кунагы Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова булды. Сабан туе матур фейерверк белән тәмамланды.
Лилия Хабибжанова, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Бәйрәм күңел радиосы оештырган концерт белән тамамланды. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен татар эстрадасы йолдызлары чыгыш ясады. Концертның якты мизгелләре безнең телекамера объективына эләкте. Сәгать кичке 7-дә майданда алма төшәрлек урында юк. Шоуларны һәм шәһәр кунакларын яңгыр да куркытмады. Концерт программасы башлануның барысы да түземсезлек белән көтте. Без барлык тамашачыларыбызны, тыңлаучыларыбызны әлеге бәйрәм белән чын күңелдән котлыйбыз. Сабантуйларыбыз мүбәрәк булсын. Кич буе сәхнәдә популяр артистларның хитлары яңгырады. Чарада Фирус Кахиров, Лилия Хайруллина, Рәдиф Зарипов, Әлфина Асхамова, Салават Миңнеханов һәм Гүзәлем, Эльмира Нагыймова, Марат Яруллин һәм Гөлнара Тимерҗанова катнашты. Беренче тапкыр безнең шаллыбызның Сабантуена кунакка килдем. Рәхмәт чакыруыгызга. Бик күңелле Сабантуйлар узып баралар инде менә без аларны көтеп алабыз. Алар бик тиз узып китә. Бик матур бүләкләр алып кайтабыз. Мин үзем дә шәхсән бик күп итеп катнаштым уеннарга һәм шулай ук менә халыкның матур ял итүенә дә бик шатмын. Концертның хедлайнерлары Татарстанның халык артисты һәм республиканың ат казанган артисты Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов. Оливия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Балык деликатеслары тагын кайтты. Яршалыга янәдән Камчатка балыгы һәм улдыгы ярмикәсе килде. Легендар Чавыча һәм күп төрле диңгез деликатесларын шолылар Green сәүдә үзәгендә беренче катта кабала. Шоллар яратып өлгергән Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкәсе янә безнең шәһәрдә. Ысланган балык продукциясының дистәләгән түрі бір көнне дә битараф калдырмаячак. Ак балык, тунец, кижуч, палтус, белуга, омуль, чавыча һәм башка бик күп төрле деликатеслар. Это хит продажи у нас. Она очень нежная, очень вкусная. Смотрите, как она лосится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Очень вкусная. Буквально 1-2 бутербродика организм насыщается 7 аминокислотами. Астызланган, салкын һәм кайнар ысул белән ысланган балыклар кызыл улдык та ихтыяҗга бик зур. Аның онытылмаслык тәме югары бәяләнә. Файдалы микроэлементлары һәм зурлыгы шаккаттыра. Бүген кызларымны сыйлаячакмын. Казаннан кайттылар кунакка. Ассортиментлары әйбәт инде. Чавычу да белорыбицу взяли, икру. Ассортимент большой, конечно. Хорошо. Первый раз появился? Да, первый. Камчатская вкусная рыба. Вот поэтому и беру. Сегодня ЧВЧ, белорыбица, нерка. Яраткан балык һәм улдыкны шоллар 25 июньгә кадәр Green сәүдә үзәгендә беренче катта сатып ала алачак. Керү автозавод проспекты ягыннан. Һәр гаилә җәйге гардеробын яңарта ала. 21 июньнән 32 комплекстагы Мегастрой гипермаркеты янындагы җәйге ярминкә ачылачак. Бердә үзенчәлекле кием салым сатып алып була. Моннан тыш азык-төлек тә тәкъдим ителәчәк. Шәһәрдәшләренә балык улдыгы, ысланган чавыча, тунец, ак балык һәм башка шундый тәмле Камчатка деликатеслары көтә. Иттән ясалган ризыклар да бихисап. Белоруссия салысы төрле казылыклар, сыер ите һәм башкалар. Тәмтем яратучылар өчен кара җиләк һәм гранат хәлвәсе, татлы мармеладлар, хуш исле чәйләр тәкъдим ителәр. Җәйгә зәвыклы күлмәкләр, бижутерия, Киров өлкәсе һәм Чебоксардан өйдә кия торган уңайлы киемнәр дә сатып алып була. Биредә хәтта бакчачылар да үзләренә кирәк яраклар таба ала. Удмуртия күргәзмәсе Шалы халкын көтеп кала. Павильон 32 комплекстагы Мегастрой гипермаркеты янында урнашкан. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сүзем белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Санаторий Шифалы-Суйжминвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Чавыча, красная икра, белорыбица. Все от производителя. С 20 по 25 июня. ТЦ Green, первый этаж. 22 июня. ДК КамАЗ. Ансамбль народного танца имени Игоря Моисеева.